тамчыдан алып кешегә кадәр. Кешеләрне һәр вакыт аларның килеп чыгышы һәм кеше күзеннән яшерелгән эмбриональ үсеш мәсьәләсе кызыксындыра. Алар бала тууны jinsi мөнәсәбәт нәтиҗәсе булуын белсәләр дә, күп гасырлар дәвамында кешенең эмбриональ үсеш периоды идеясы ялгыш фаразларга, ешрак мистикага нигезләнгән булган. Эмбриология өлкәсендә фәнни хезмәт язу омтылышлары борынгы греклар яшәгән чорларда ук булса да, 18-нче гасыр ахырына кадәр кешелек дөньясы, кеше яралгысының хатын-кыз күкәй күзәнәге ират спермасы кушылу нәтиҗәсендә барлыкка килүен күз алдына да китерә алмый. 20-нче гасырда фән һәм техника үсеше нәтиҗәсендә генә бу хәл галимнәр тарафыннан раслана һәм испатлана. Изге Коръән аятләрендә 7-нче гасырда кешенең ана карынында үсеш үзенчәлекләре тасвирланган. Һич шиксез, без кешене саф балчыктан яралттык. Шуннан соң аны ышанычлы бер урын эчендә су тамчысы иттек. Шуннан соң ул су тамчысын оешкан канга әверелдердек. Аннары ул оешкан канны бер шәйнәлгән ит хәленә китердек. Ул шәйнәлгән ит кисәген сөякләргә әверелдердек. Шуннан соң ул сөякләргә ит кундырдык. Шуннан соң аны башка бер яралтылыш белән бар иттек тә, аны сөйләшә, ишетә, күрә белгән җанлы бер кеше хәленә китердек. Яралтучының иң күркәме булган Аллаһ бик бөек. Аят нигезендә ана карнында кеше эмбрионы формалашуның 4 төрле стадиясе барлыгын беләбез. Беренче этапта ул балчыктагы сүләләтин, минтин компонентларыннан төзелгән. Кайбер галимнәр фикеренчә, кешенең гәүдәсе тимер, фосфор, углерод һәм башка төрле химик компонентлардан тора. Булар балчык составында да очрый. Шуңа күрә сүләлә сүзен тәрҗемә иткәндә нигез сүзен, ягъни башка матдәдән алынган матдә куллану урынлы. Ягъни судан алынган балчыкны тәшкил итә торган төрле химик компонентларга караган балчыкның нигезе турында сүз бара. Бу үз чиратында барлык яңа җаннар тудыруның төп элементы булып тора. Кеше барлыкка килүнең икенче этабы нутфә, диминутив матдә үстерү. Нутфә сүзе гарәпчәдән тәрҗемә иткәндә аз микъдарда су яки бер тамчы су дигәнне аңлата. Ул сперма компонентларының берсе буларак ират сыекчасы дигәнгә туры килә. Сперма яки сперматозоид җирәнгеш су сыекчасыннан, ягъни мәгәйн ясала. Ул озын койрыклы балык кебек була һәм гарәп телендә сүләлә сүзе белән билгеләнә. Алга таба нутфә галәк тә үзгәрә. Сперма аналыкка үтеп кергәннән соң шар сыман структураны хасил итә. Ул аналыкка беркетелгәнче 6 көн дәвамында саклана. Галәк сүзен нәрсәгә дә булса ябышкан яки кушылган дип тәрҗемә итәргә дә мөмкин. Яки сөлек, кан эчүче дип мәсәлән. Кеше эмбрионысы аналык эндометриясенә сөлек тәнгә ябышкан кебек ябыша. Кешедән кан суыра торган сөлек кебек, эмбрион аталанган күкәй күзәнәктән туклыклы матдәләр белән бергә кан ала. Галәк стадиясе йөклелекнең 15-нче көненнән башлана һәм 24-нче көнендә тамамлана. Шуннан соң эмбрион акрынлап үсә һәм сөлеккә охшаган була. Галәк аналыкта киндек ярдәмендә ныгый. Алга таба киләсе стадияда галәк мудга кисәгенә әверелә. Аны сүзгә сүз шәйнәлгән ит кисәге дип тәрҗемә итәргә була. 4 атналык кеше яралгысына күз салсак, аның шәйнәп алынган тән кисәгенә охшаган булуын күрергә мөмкин. Бу тышкы күренеш алга таба скелетның зур өлеше үсеш ала торган нигезләр һәм мускулатуралар белән бәйле.
Алар теш эзләре белән бик охшаш. Соңрак эмбрион формалашуның түбәндәге стадиясе тәхәллүк башлана. Ул вакытта күзләр, тел һәм иреннәр, кайбер органнар формалаша. Әмма кешегә хас үзенчәлекле тышкы сыйфатлар, кул-аяклар формалаша башлагач кына барлыкка килә. Йөрәк исә 5нче атнада тибә башлый. Шәйнәлгән теләсә кайсы материалның бер сыйфаты шунда, бу материалны шәйнәгәндә ул озыная һәм формасын үзгәртә. Бу этапта эмбрион белән дә нәкъ шулай була. Аннары мудга сөякләр һәм тән белән каплана. Аннары инде соңгы этап — яралгыга жан өрү. Шуннан соң ул кеше була. Ә хәзер уйлап карыйк. 7нче гасырда Арабстанның җансыз чүлләрендә яшәүче ярым кыргый гарәп җәмгыятендә ана карынындагы кеше үсешенең мондый нечкәлекләрен кем белгән икән? Яки яралгы җенесен билгеләү өчен җаваплы булган кеше нинди дахи акылга ия булырга тиеш? Изге Коръән аятләренең берсендә әйтелгәнчә, һич шиксез, ул һәр төрле җан иясен пар итеп ирне һәм хатынны яралтты. Ананың аналыгына атылган су тамчысыннан. Хәзерге фәннәрдән билгеле булганча, сперма тамчысының эякуляциясе нәтиҗәсендә баланың булачак җенесен билгеләргә мөмкин. Сперма үзенең Y яки X хромосомалары белән баланың җенесен билгеләү өчен җавап бирә дип кем Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә хәбәр иткән. Бу ачышның микроскоплар уйлап тапканнан соң гына булганын истә тотарга кирәк. Әллә Әл-Ағраф сүрәсенең 172-нче аяты чираклы рәвештә генә килеп чыкканмы? Ул безгә булай ди. Раббың Адәм балаларыннан исә аларның аркаларыннан нәселләрен чыгарды һәм аларны үз-үзләренә шаһид тотты. Мин сезнең Раббыгыз түгелме? Шул ук вакытта хәзерге фән безгә сперма күкәйләрдә җыела һәм аркадагы биерләр астында булган күзәнәкләрдән ясала дип әйтә. Әлбәттә, буларның барысы да очраклы туры килү һәм шулай ук кешенең иҗат җимеше була алмый. Чөнки изге Коръән кешене яралткан Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Һәм ул гына кешенең юк әйбердән камил шәхес булып җитешүен белә.